Благодарим. Угыштан бу Бәдри Мүжәвир улы педагогик эшмәкәрлегенә кире кайта. Был елдар уның өчен яңа педагогик асыштар, үрләүләр елдары була. Его называли башкирским сухомлинским. За изучением опыта работы Тубинской школы приезжали методисты из Министерства образования Башкирской ССР. Отчет директора заслушивался на коллегии Министерства просвещения, а также на третьем съезде учителей Башкирии. Под его руководством выросли учителя-мастера педагогического труда. Школа стала кузницей национальных кадров. Уның укучылары арасында күренекле инженерлар, галимдар, табиптар, педагогия фәннәре кандидаты Гафаров, медицина фәннәре докторы Дәүләтшин, РСФСРның аткаланган төзүчесе Байназаров, Башкортостандың аткаланган табибы Хибәтуллин, озак еллар Һәвәнәк совхозы директоры булып эшләүче Хидиятуллин һәм башкалар. За успехи, достигнутые в учебно-воспитательной работе и педагогическое новаторство, Бадрим Мужавирович был награжден орденом Ленина и медалью Ушинского. Ему присвоено звание «Заслуженный учитель Российской Федерации». Хәзер олы хөрмәт белән сәхнәбе түренә Бәдри Мүжәвир улының элекке коллегаһы, мәгариф ветераны Сәлимиян Галимиян улы Вәлиевты сакырабыз. Рәхим итегез. Башкортстанның тәүге башкалаһы Тимәс авылында яшәүчеләрдән һәм Бәдри Мүжәвировтың авылдашы Тимәс авылы халкынан безгә тәңгеле кайнар сәлам. Тимәс авылы үзенең яшәү дәврендә бик күп тарихи шәхесләр тәрбияләп сыгарган. Республика өчен. Бушка гына Әхмәт Зәки Вәлиди Башкортстанның тәүге башкалаһы итеп 1920 елның 1 май көне халыкты өмәй яһап Каргай морында тәүге башкаланың нигез ташын кыла. Ул тарихты яхшы белгән. Чөнки Тимәстә бик күп тарихи шәхесләр әзерләнеп чыккан. Шуларның бүгенге көндә бере Бәдри Мүжәвир Мәмәткулов. Бuna şunun hürmetine, xəttər həm qədə kisərinə yığılğan iqtəşlər. Min onun kollega olarak, avuldaşı olarak, pedagogik işdə minə Türk ruhi yönəliş verirsə kişi olarak onun bala sağı tarafında toxtab ketkiləyildi. Başqa onun hərbi batırlıqları, Turmuşları başka pedagogik batırlıkları, kazanışları turağında köp eytiler, söyleyler. Emin onun ayanışlı bala sağı turağında xətilərdiler. Çünki buna kişi bala bunda yaşlar köp, yaşlar anlığında eğer de tırışkan kişi nindey ağır uslubuyla yaşayına qaramasdan ol kişi bulup bitiler. Büyük şəxs bula alğanın anlığındarsın onun bala sağına tutan kiler. Ol 1982 yılın 12 aprelinde öyle kolu bilen yuvalıp kaldırgan kol yazması var. Ol kol yazmada onun bala sağında esi yazmışın bir kağınıp, bir esinip yada. 3 yaşında atayım bir German hoşuna gitkes, ölüp kalgaz. Men 3 yaşta, apayım 7 yaşta, ağayım 5 yaşta, henglim 6 aylık bulup durup kaldıktı. O vakitte bile hükümet yardımı yok. Yağız esege hoşu 4 balanı terbiyelep üstürü okutup, küşeytup, ülekke ağırlıklarına bırak. O direkte esinip yada 1920 yılda yurt yolu. Halıklar maçlı güreşte
шешініп өлелер. Мына шул вакытта оның әсәйі ысындан да дөрес әсәй булган, дөрес тәрбия бирә дигән. Ул әйткән. Ул бәләкәй булган үзен ас булган килешектә туйыр, ялангач булган килешектә киенер. Ләкин мына минем төп бурыч һәрдә үлтермәй, ошо җотылда җолап алып калу дип бүтән көчен алган. Менә шусын язган. Бик авыр елларда яшәдек. Ашай торган бүтән темесләрендәге үләннәрдә ашанып, җимешләрдә ашанып, хатта кыш көндәре ашарга мөмкинчелек бу. Бөткә сәбәпле кышкы ашкан җәйтләрдә балта белән онтап, кирмәндә тартып, әсәйе бергә аш пешереп ашата торган. Үлмәнесен дип. Менә ысындан да әсәйдин төп максаты баланы ошо аслыктан җурап алып калу. Киләчәге уның зур өметле булганын аңлаганнар. Ул кеше яшьтән ошо тормыш эшенә бирелә. 11 яшендә, 20 елда укырга бара, 11 яшьтә тулартылмастан Темес авылында Шырда аръягындагы авыллардан малын көтөргә ала. Үзенең кебек бер җитем, үзе тиңдәше иптәш белән көтүгә алгач улар әлбәттә тәү вакытта баласага куркалар, но шулай да адактан бик кываналар. Чөнки ошо көтүгә көткән вакытта без балык тотырга өйрәндек нурда белән. Шул балыкты кайбер вакыттарда баягы диваш хәйрәдә хавып, шуның хөтенә бешеп ашай торган, курпаһан дәшеп куя торган яра битендә. Менә күрәгез, нинди авыр елларда ул тырышкан яшәгән. Һәм яше йетеп, пионерга алгач, ул горурланып яда. Менә мин дә кеше булдым. Түшемдә минем пионер значогы бар. Муенымда кызыл галстук бар. Һәм тәүге мәртәбә демонстрациялар ул Теместә куелган Хөррият капка аша үткәнлеген бик матур дип ярайым. Хөррият капка дигән вакытта капка булган бит һәр урак авылларда уны Хөррият капка дип атаганнар, бәхет капкалар дип атаганнар. Шуннан шул дәврдә комсомолга кергәс, тормышта актив эшләрне башкара. 15 яшендә комсомолга ингәс, уны иптәшләр сутырып эшләтеп дип айлайлар. Чөнки ул актив, бөтен кеше гадел, бөтен нәмәне урын yerine yetkirib эшләгәнсен, 15 яшендә ошондай зур дәрәҗәгә күтәреп калып ышанып, уга ошо эшне биргәннәр. Һәм намуслы башкарган. Комсомол булгач, ул ысындан да партия эшендә, халык эшендә, ил эшендә, совет властын үстерү эшендә, капыр-сапырзар оештыру буенча, тәүге обработка земли дип аталды. Шуларда оештыру буенча бик актив катнашкан кеше. Һәрбер җирдә наданлыкка каршы көрәшкән. Һәрбер җирдә совет властының киләчәге турында хәстәрлек күргән. Менә мин шуны алып әйтеп киләм, уны төп тәрбияләүче, пионер организация, комсомол организация, партия. Шуның өчен ул 40 ел буе партияга агза булып торган. Менә ошулай итеп, әгәр тырышка кеше өмет киләчәккә өметтән куеп яшәһә, зур каданышларга өлгәшә ала икән. Менә ул 25 елдан 29 елга кадәр була унда башлангыч класс укытучылары әзерләй торган уку йорты астында битендә, ул уку йортын беткәч, уны